Моңарчы югалганнар да. Соң, Минемчә, ни тәртиптә. мин сине кайгыртам дидем бит. Рәхмәт, Чарли. Рәхим итегез. Тыңлагыз әле, Сәет, без ялгыз түгел. мин йокладым, уяндым. Ә ул балама зыян китерергә тырышканын күрдем. Без кемнең кем икәнен ачыкларга тиеш. Джон исәп. Лэнс, Гафу итегез. исемең Лэнс бит. Итан, Дөрес шулай. Бу тынычландыргыч, бик җиңел. Синеңчә, мин моны уйлап чыгардыммы? Яр буенда имен иде. Монда куркыныч. Син аңа нәрсә әйттең? Безнең проблема бар. Джон исәп. Барсыннан да сорап чыктым. Ул очкычта булмаган. Итан. Ул очкычта Кем булмаган. булмаган? Итан, ул пассажирлар исемлегендә юк. Кайда ул? Мин аны кичә күрдем. Итанны күргән кеше Сәет бармы? яралы. Итанны күргән кеше бармы? әйе, ул утын артыннан китте. Яр сукмагы буенча. Сәйит тәртиптәме? Ни булды? Чарли кайда? Нәрсә? Чарли кайда? Ул Клэр артыннан китте. Джек, Ул ярга киткән иде. Клэр, бу аның. Ни булды? Кайда алар? белмим. Эзләр. Бүтән җирдә ким дигәндә 3 кешенеке. Монда кемдер көрәшкән шикелле. Нәрсә? Нәрсә бу? Ә монда кемнедер үстереп барганнар. Клэр һәм Чарли. Алар бергә булган. Аларны урлаганнар дип уйлыйм. Клэр! Чарли! Джек, Клэр! Джек. Югалганнар. Эзләр әле яңа. Бу мөмкин түгел. Ничек бер кеше егетне һәм йөкле хатынны өстери алган? Бу дөрес сорау түгел. Ничек түгел? Ник? Синеңчә, бу Итанмы? Шулай шикелле. Бер үзе, ләкин ничек? Без бөтен кешеләребезгә дә ышана алмыйбыз. Ләкин начары, алар безнеке булуы билгесез. Нәрсә? Сәйит монда башкалар да бар диде. Сәйит без ялгыз түгел диде. Аермасы юк. Сәйит яралы. Без аның кайда булганын белмибез. Моны миңа җир генә әйтә. Кайсы юлдан киткәннәрен әйт. Джек, без монда нәрсә булганын Без белмибез. җитәрлек беләбез. Безгә әзерләнергә кирәк. Без мәгарәләргә кайтып эзләү төркемен җыярбыз. Алар кая киткән, Лок? Күрсәткечләр начарлана. Әйдә. Ул кан югалта. Артерия белән тәмамладым диярлек. Аның йөрәге туктады. 1 миллиграмм эпинефрин. Реанимация җыелмасы. Яхшы, артерия белән тәмам. Тегегез. Әзер. Дефибриллятор. Сук. Әзерме? Әзер. Сук. Әйдә. Кайт әйдә. Әйдә инде. Кире кайт. Әйдә. Йыглан ит. Әйдә, кадерлем. Әйдә. Әйдә, кызый. Әйдә. Син булдырасың. Әйдә. Йыглан итегез, Джек.